Көзгü яфрак кыштырдағаш, құшқайлар ките икән. Күңелләр киткәннәрне көтә икән. Көтә икән. Нигә юллар безне күптән табыштырмаган икән? Табыштыргач, нигә генә кавыштырмаган икән? Кавыштырмаган икән? Үтеп киткән көннәреңә кайтулар мөмкин түгел. Киткән кошларны тагында көтә күңел. Көтә күңел. Нигә юллар безне күптән табыштырмаган икән? Табыштыргач, нигә генә кавыштырмаган икән? Кавыштырмаган икән? Әлхәмдүлилләһ, кошлар да сагынып туган якларына әйләнеп кайтырлар. Без дә исән-сау булып кайтырбыз. Ради Фаридович, работайте, братья, дип әйткән сүзләрен һәр чак истә тотып, без әлбәттә җиңү яулап алып кайтачакбыз. Амин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا الرحمن الرحيم. آمين.